Чираттагы кытлау сәламе Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә аша. Бүген үзенең матур, яшьлек таңында килгән 30 яшьлек юбилеен Карамалы авылында туып үскән милләттәшебез Динара Шәүкәтовна Нугаева каршылый. Аны ихластан тормыш иптәше Илгиз Фәттахович, кызы Амина, улы Марат, кайнатасы Фәттах Сәмәтович, кайнанасы Равилә Яхиевна, кайынсеңлесе Нәсимә, тормыш иптәше Вахид һәм уллары Алмаз кытлыйлар. Безнең яраткан кешебез, кызым, сөекле хатыным, әниебез, сеңелебез, апабыз Динарышка. Кытлау сәламнәре белән сиңа кайнар теләкләр дә бүген ирештерәсе килә. Гомереңнең иң күркәм мәлләренә җиттең. Яшьлегеңнең чәчкә аткан гүзәл вакыты. Син кечкенәдән үк бик тыйнак, сабыр, акыллы, гүзәл бала булып үстең. Гомердә дә якыннарыңны рәнҗетерлек сүзләр әйтмәдең. Бүген дә без сиңа карап гел сыкланып яшибез. Кадерлебез, алдагы гомереңдә дә бары имин көннәр телибез. Якыннарың сине хөрмәтләп яратсыннар. Кәефләреңне төшерә торган хәбәрләр ишетергә язмасын. Бәла-каза синнән ерак йөрсен. Бүген кояш бик кыздыра. Синдәй кешеләр сыман. Бары көз аенда гына гүзәл балалар туган. Сентябрь аенда китердек сине балам галәмгә. Шушы көннән бүләк иттең олы бәхет гаиләгә. Телибез ихлас күңелдән сиңа чиксез бәхетләр. Язсын бары сиңа алда шатлыклы киләчәкләр. Йылмай да көл, моңайма син. Күр, матур дөнья балам. Ихлас күңелдән саулыкны мин сиңа теләп калам. Кытлы булсын туган көнең, саулыгың арта барсын. Булган кайгы сагышларың бик ерак артта калсын. Кадерле Динара Шәүкәтовна, якыннарыгыз сайлаган матур җырны сезгә бәйрәм бүләге итеп ишарабыз. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз кытлы булсын.